Якташ талиплар район киләчәге. Әлеге мәсьәләне хәл итүдә Илеш районы җитәкчелеге республиканың югары һәм урта махсус уку йортларында белем алучы якташ талипларга зур өметләр баглый. 6 февральдә район хакимиятендә үткән талиплар белән очрашу бу юнәлештәге эшчәнлекнең дәвамы булып тора. Чараны район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин ачып җибәрде. Илдар Иршат улы яшь белгечләрне эшкә урнаштыру мәсьәләсенең һәрвакыт район җитәкчелегенең игътибар үзәгендә булуын билгеләде һәм аларны туган җиргә эшкә кайтырга чакырды. Районның бүгенге тормышы, сулышы, киләчәге белән таныштырды. Мы сегодня ищем и востребованы нам все практические специальности и готовы всех принять на работу. Особенно для нас важны студенты промышленного профиля, студенты аграрного университета, но и других вузов, близких по специальности. Мы ищем специалистов аграрного профиля, агрономов, инженеров, ветеринарных врачей, зоотехников, бухгалтеров, экономистов, ну и технологов мы ищем. Если у кого есть желание по завершению, например, филологического факультета, татарский язык, башкирский язык, переобучиться, идти не учителем, а аграрный комплекс, мы готовы рассмотреть и такой вариант. Дальше, если вы приедете с мужем, аграрником, это еще больше поощряется и сразу готовы разные программы вас включить. Безусловно, нам нужны педагоги. Интересно, педагоги, знающие хорошо и специальность английского языка, естественно-научных профилей математика, физика, история, химия. Даже русский язык нам интересен. Меньше всего интересны татарский язык, башкирский язык и так далее. Но, тем не менее, если же есть у вас желание переквалифицироваться и обучиться, мы бы хотели, чтобы, опять-таки, вы немножко универсальность приобрели, благодаря дополнительному обучению. Для нас очень важно, чтобы вы приехали в родной район, получили все льготы от государства, и квартиру, и землю, и построили дом, и получили участок. Кроме того, теперь ведь и никакой разницы нет, особой разницы между городом и селом. Разве что там очень много нужно денег для того, чтобы прокормить семью. Нет родителей рядом, нет подсобного хозяйства. А в принципе заработная плата везде одинаковая. Одинаковая и для начинающих специалистов. Каждого из вас ждем. Если же абсолютно ничего вас не устраивает в районе, вы не видите себя здесь, в Илишевском районе, тем не менее, хотел бы вас пригласить к нам на подработку. Очень много разных объектов. Мы начинаем строить. Для студентов все равно деньги нужны. Поэтому строек будет опять-таки летом очень много. Приезжайте. И в сельхозпредприятия, и строительные объекты. Мы вам всегда будем рады. Шулай ук чарага чакырылган төрле өлкә вәкилләре, район үзәк дәваханәсенең баш табибы Разида Гатаулина, Мәгариф, мәдәният бүлекләре начальниклары Гөлнара Кашапова, Рөстәм Әхмәдиев, халыкны эш белән тәэмин итү үзәге җитәкчесе Лейсан Коровкина, район авыл хуҗалыгы идарәсенең кадрлар буенча баш белгече Миләүшә Шәрипова, ветеринария станциясе начальнигы Азамат Рахманов үз тармакларына таләп ителүче белгечләргә уңайлы эш шартлары тудырулары, өстенлекләр булдыру буенча анык тәкъдимнәр белән чыктылар. Район хакимиятенең социаль торак программалары һәм муниципаль хезмәтләре буенча баш белгече Шулпан Шакирҗанова районда яшьләргә тәкъдим ителүче льготалар, дәүләт программалары турында сөйләде һәм Илеш телевидениесе тарафыннан әзерләнгән махсус видеосюжетны тәкъдим итте. Очрашуга төрле уку йортларыннан илләп талип килгән иде. Уфаның югары уку йортында белем алучы Лейсан Мустафина эш баскычын туган районында башларга тели. Я училась в 4-й школе. Сегодня пришла на встречу выпускников с главой. Сейчас обучаюсь в Уфимском государственном техническом университете. Моя специальность специализируется на связи. Я буду инженером-связистом. В дальнейшем планирую продолжать свою специальность, дополнить магистратурой, а потом строить успешную карьеру. Мне кажется, чтобы набраться опыта, нужно приехать в родное село, набраться опыта и уже покорять другие города. Район үзәк дәваханәсенең кадрлар бүлеге начальнигы Илсөяр Галиева талиплар белән очрашулар ике як өчендә отышлы, мөһим булуын, елның елына әлеге очрашулар район үзәк дәваханәсенең
кадрлар мәсьәләсен хәл итүен билгеләде. Бүгенге очрашу студентлар белән бик кирәк иде. Бу безнең инде елда шушындай очрашулар булып тора. Без моңа бик нык әзерләнеп киләбез, бик нык сөенеп киләбез, чөнки мондай очрашулардан без балалар белән студентлар белән күзгә күз карашып, йөзгә йөз очрашып, сөйләшеп, киңәшләшеп, аларны безнең районга кайтырга без кыстайбыз инде. Шушындай очрашулардан соң безнең якның кызлары яшьләре кайталар, эшкә урнашалар, бик матур итеп эшләйләр. Без шуңа бик сөенәбез, мондай очрашулар бик кирәк. Менә бүгенге көндә безнең әлеге минем янымда утыра Бирский медколледжының кызлары. Без аларны инде үзебезгә фельдшерлар итеп көтәбез, Алла бирсә. Менә сөйләшеп, киңәшләшеп, аларны көтеп калабыз. Һәм шушындай ук безнең очрашу менә хәзер Государственный медицинский университет студентлары белән дә көтелә. Без аларны инде үзебезгә нинди специалистлар кирәк, шуларга дальше ординатураны шул юлдан сайласыннар дип, шушындай киңәшләр биреп, киңәшләшеп, бергәләшеп эшләйбез. Аллага шөкер, безнең инде бүгенге көндә больницада врачлар белән һәм дә средний медперсонал дибез инде укомплектованность әйбәт бара. Бүтән районнарга карай, бүтән менә округтагы районнарга карай бездә комплектованность әйбәт, Аллага шөкер. Менә шушы очрашуларның, шушылай күрешеп сөйләшүләрнең нәтиҗәсе дип уйлыйбыз инде. Гомумән алганда, әлеге чараның көтелгән нәтиҗәсе сыйфатында районыбыз яшь кадрлар белән мотлак тулыланыр дигән ныклы ышаныч бар. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.